Hayırlı kеш, siz Müslüm televidenиясын қарайсыз, район көлем оқиғалар білән сезне мен Римма Авзалова таныштырырмын бүгінгі шығарылышта. Урып жию дәвам ите, район хуҗалыклары техник культураларны суктыра. Хөкүмәткә рәхмәт. Көрәш шуранда үзара салым хисабына су линиясын яңарталар. Аллах йортлары арта, Муслим авылында Розалия мәчете ачылды. Хәзер әлегә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак авыл хуҗалыгында эшнең туктап торганы юк. Бөртекләрне урып җыю төгәлләнсә дә, басу кырларда шәле бетмәде. Игенчеләр бүген техник культураларны җыю белән мәшгуль. Шул хакта тулырак Фәридә Гайнетдинова. Август Мөслим җәмгыятендә бу елда 12690 гектар мәйданда техник культуралар үстерелде. Бүген агрофермада рапс һәм көнбагыш культурасын җыю дәвам итә. Рапсның гектар береме 19 центнер тәшкил итә. Bizning Avgust Müslüm җәмгыятендә инде 6166 гектарда рапс чәчелгән иде. Һәм инде 6000 гектарда көнбагыш культурасы. Хәзерге вакытта безнең 900 гектарда рапс урып җыю эшләре төгәлләнеп бара. Инде көнбагышка килсәк, 4000 гектарда эшләр башкарасы бар. Рапс һәм көнбагыш культураларын җыюга 2 дистәдән артык техника җәлеп ителгән. Язгы салкыннар сугу сәбәпле 900 гектар мәйданда рапс культурасы яңадан чәчелгән. Әлеге мәйданны җыю киләсе атнада башкарылачак. Агрофирма шулай ук көзге чәчү эшләрен дә уңышлы тәмамлаган. Җыелган уңышны турыдан-туры җибәрәбез икмәк кабул итү предприятиесенә. Инде чәчүгә килгәндә киләсе атналарга тәмамларга дип торабыз. Көзге чәчүдә безнең 979 гектарда арыш чәчелде, һәм инде 8201 гектарда көзге бодай. Икенче механизаторларыбыз елкалардан түгел, көннәр кыры торганда техник культураларны җыйны да тиз арада төгәлләрләр. Иң мөһиме, яңгырлар яумый торсында техникалар өзлексез эшләсен. Егетләребез сынатмас. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Федераль ташламаларга инвалидлар, сугыш хәрәкәтләре ветераннары, чернобыльчылар һәм башка категориялар айлык акчалата түләү алырга хокуклы. Айлык акчалата түләү алучылар социаль хезмәтләр җыелмасын табигый формада яки акчалата эквивалентта алырга мөмкин. Бүгенге көндә айлык акчалата түләүне 1977 райондашыбыз ала. Федераль ташламалардан куллану тәртибе турында Лилия Шәймиева репортажында. Социаль хезмәтләр җыелмасына рецепт буенча дарулар алу, инвалид балалар өчен махсус дәвалау азыгы продуктлары, авыруларны кисәтү өчен шифаханә, курорт дәвалануына юллама, шәһәр яны тимер юл транспортында, шулай ук шәһәрара транспортта дәвалану урынына һәм янәдән өйгә бушлай йөрү керә. Очень многие жалеют о том, что они написали заявление об отказе. Допустим, они пишут заявление сегодня, приходят 2-3 октября и просят возобновить, сказать, дайте возможность возобновить этот пакет. К сожалению, мы это уже сделать не можем. То есть срок обозначен конкретно до 1-го. Многие, конечно, жалеют, но это уже сделать нельзя. Социаль хезмәтләр җыелмасына хокуклы граждан социаль хезмәтләр күрсәтүдән тулысынча яки өлешчә баш тарта ала. Тик моны 1 октябрьгә кадәр эшләү мөһим. Бик күпләр дөрес уйламыйча акчалата уга өстенлек бирә. Уйлап карасаң, авыру кешегә кыйммәтле дарулары да, курорт дәвалану да кирәк. Шуның өчен ныклап тагын бер мәртәбә уйланыгыз. Бүген кергән гариза киләсе елның 1 гыйнварыннан гамәлдә булачак. Гражданин социаль пакетны теге яки бу формада ала икән, һәм аңа бу ошый икән, социаль фондка мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Киләчәктә ул аны нәкъ шулай ук алачак. Тик уйлап эш итәргә кирәк. Социаль пакеттан баш тартканда, аны алу ысулын ел дәвамында үзгәртеп булмаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 65 яшьтән өлкәннәрне диспансерлаштыру бара. Медицина тикшерү вакытында онкологик авыруларны ачыклау, скрининг тикшерүләре үткәрү, аз хәрәкәтләнүче гражданнарга хезмәт күрсәтү, хәтта планлы госпитализация күздә тотыла. Өлкәннәрне диспансерлаштыру демография милли проектының өлкән буын проекты кысаларында башкарыла. 27 сентябрь көнне Катмыш авылында яшәүче өлкәннәрне район поликлиникасына алып бару оештырылды. Бу көнне өлкәннәр тор белгечләргә күренде. Өлкәннәр һәр вакытта игътибар үзәгендә булырга тиеш. Бу проектның эшләп килүе безнең район халкына, өлкәннәргә бик файдалы проект дип уйлыйм. Алга таба да уңышлы гына эшләп килсен иде. Мөслим районына ел башыннан 1300 өлкән кешегә квота бирелгән. Квота нигезендә 1173 өлкән кеше диспансерлаштыру узган. Аларның 221 сәламәтлек мөмкинлекләре шикле райондашларыбыз. Безнең шушлай социаль яклау үзәгендә диспансеризацияга өлкәннәрне алып килү оештырылган инде. 65 яшьтән узганнарны алар инде бик теләп йөриләр.
Һәр авылларга барабыз. Һәм менә шушы диспансеризация вакытында төрле авырулар ачыклана, аналарнан соң дәваларга бик ярдәм итә инде бу диспансеризация. Без инде өлкәннәрне яңа проект буенча, демография проекты буенча карыйбыз. Аларның күбесенең кан басымнары югары булу сәбәпле, аларга тиешле диагнозлар куеп, курс лечениялар билгеләйбез. Ерак урнашкан авылларда яшәүче өлкән буын шушындай төр тикшерүне үтүгә аеруча сөенә. Өлкәннәрнең үз вакытында тиешле медицина тикшерүләре һәм скрининглар үтүе аеруча шарт. Белгечләр лаборатор тикшерүләр, флюорография, ЭКГ үткәрә. Өлкәннәр барысы да алга таба дәвалану буенча киңәшләр ала. Авырулар юк, Аллага шөкер, сәламәт. Бер нинди ширләр булып тора, инде битеп тора. Бик зур рәхмәт, безне шулай итеп каршы алгачтан, шулай итеп зурлаган өчен мин инде бик сөенәм. Аллага шөкер. Не каждый может приехать сюда. И это нормально. Приедем, сразу же все делают нам. И это всегда нормально. И это кровь будем сдавать, флюорографию сдали, ЭКГ. Но ЭКГ мы уже и в Катмыше провели. И это, я думаю, нам не обязательно. Район поликлиникасы медиклары өлкәннәр сәламәтлеген аерым контрольдә тота. Ел башыннан 38 райондашыбыз тапшырылган анализлар нигезендә дәвалану өчен хастаханәгә салынган. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Крашуран авыл җирлеге Мензеле районы белән чиктәш 5 авылны берләштерүче җирлектә 197 шәхси хуҗалык исәпләнә, 386 кеше яши. Район үзәгеннән читтә урнашса да җирлектә эш кайный. Юлларны төзекләндерәләр, су линияларын яңарталар, чишмәләр ясыйлар. Булар барысы да үзара салым хисабына башкарыла. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Быел да җирлектә хәтсез генә эшләр башкарылган. Бу көннәрдә Ташылга авылында су линияларын яңарту эше башланып киткән. Ташылга авылында 64 хуҗалык исәпләнеп 78 кеше яши. Салым акчаларын җыю буенча узган очрашуда авыл халкы нәкъ менә су линияларын яңарту өчен салым суммасын 1500 сум күләмендә җыярга дип тәкъдим иткән. Безнең күптәндәге хыял, без моңа хәзер инде 2 ел сүз бара менә алыштыру буенча, инде Birinci yıl indi şuşa üzera salım akşasın biz jidak şuşa su oluşturuğa, mene ikinci yıl indi tağın 1000 yarımdan jidak. Eybetkine işlegende mene indi bir iki atnadan iş biter deyip planlaştırabız. Bu indi başladan alıp bu enkete turbası, elekege enkete turbasını polностью oluşturu üstünde iş bara. 1 километр 400 метр озынлыкны тәшкил итәчәк линияны ике атнашында башкарып чыгарган ниятлиләр. Авыл халкы белән алдан сөйләшенгәнчә, теләгән һәр кешегә су кертү өчен колесо-саларлык чокыр казып калдырыла. Өйгә кадәр кертү өчен шәхси хуҗалык үзе эшләячәк. Ну авыл халкына су булмай бит инде. Былтыр үзем пакашлаганда ташырганы сулы илтәм диде. Һәм менә әкренләп су күреп кирәбез. Ату торбала эшләп бара бит. Bunga göre yağa tırvala alıp kaytar indi. Кайынсаз авылында бик матур итеп элеккеге замандагы шишмәне өр-яңадан ясаганнар дигәч анда да кирип чыктык. Шишмә территориясында бик матур итеп ял итү урын эшләнгән, утыргычлар һәм чәчәк кулмалар урнаштырылган. Су алырга төшү өчен ныклы баскыч ясалган, су җыелу өчен өсте ябылы савыт та урнаштырылган. Авыл халкы бердәм җыелып шишмә территориясын чүп үләннәреннән корыган агачлардан чистарткан. Бу шишмә элек бар, без гомергә шушы шишмәнең суын эчеп үстек һәм яшәдек. Һәм ул бер вакытны инде авылларга су кергәчтен, әкренләп йөрәймәй дә башлады. Аннан сир фирмасы да булгачтан анда көтү дә йөри башлады. Бик бәләкәй генә, чыкыр гына булып калган ел. Без былтыр шушы тау башына шәйләр алып килеп, кыймаклар алып килеп, шишмәне карадык та утырып шәй иштек. Алла берсә менә шушы шишмә ачылган көнне шәй ишәрбез дип торабыз инде, Алла берсә. Бердәм көч тау күчерә дип юкка гына әйтмәгән халкыбыз. Кайынсазлар әлеге әйтемне үзләренең матур эшләре белән тагын бер кат исбатлаганнар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә Розалия мәчете ачылды. Яңа гыйбадәт йорты Мөслимнең кооператив урамында урнашкан. Дин йортын ачу тантанасында Татарстан мөфтиенең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча урынбасары Рауил хәзрәт Зөфәров, республика районнарының мөхтәсибәт җитәкчеләре, дин әһелләре катнашты.
Бүгінгі күндә Мөслим авылында 4 районда 37 мәчет эшли. Мөслимдә яңа мәчет дигән эшләр райондашларыбыз ярдәмендә софка басты. Район башлыгы Альберт Хуҗин бәйрәмгә җыелучыларны сәламләп, мәчетнең нурылы бирегә килеп җанына тынычлык табучыларның күп булуын теләде. Бүген Мөслимебезнең тарихына кирип кала торган көн, яңа мәчетебезне ачабыз районда. Менә нинди матур кояшлы көн, кояш ничек үзенең яктылыгын, җылылыгын бөтен кешегә дә җиткерә. Безнең мәчетебездә шулай итеп изләгән кешеләргә үзенең нурын биреп торыр, иман нурын биреп торыр. Мәчетне ачу тантанасында район башлыгы Альберт Хуҗинга, шәхси эшмәкәр Розалия Габдрахманова, игенәче Дамир Каюмовка Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Аллаһ йортын төзүдә ярдәм күрсәткән өчен бер төркем райондашларыбызга Мөслим мөхтәсибәтенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Шушы мәчетләр ишәю белән инде тагын Аллаһ Тәгалә кәримендә хәерле бәрәкәтләр бирсен баршаларга да Аллаһ Тәгалә кәримендә халкыбызны дингә китерү өчен Аллаһ Тәгалә тагын бер форсат безгә мәчетләр кирәк. Безгә бу мәчетне ачу бик куанычлы хәл. Без буңа сөенә килдек. Сөенә килдек, моның ачылуын күптән көткән идек. Bugün менә шатланып, менә авылларның имамнары җыелды, мөслим халкы җыела. Бу үзе зур мөрәвәт. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мөселман мәдрәсәсен тәмамлаган Ислам хәзрәт мәчетенең имамы итеп сайланды. Кирпечтән салынган бина 2 ел эчендә софка басты. Биредә иратлар һәм хатын-кызлар өчен заллар, тәһарәтханәләр бар. Мәчеттә бер юлы 45 ират һәм 15 хатын-кыз намаз укый ала. Хәзер мөслимгә кайсы юлдан килеп керсәң дә мәчетләр каршы ала. Уку, өйрәнү, гыйбадәт кылу, иман йортына йөрү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада террорга каршы көрәш комиссиясы утырышы үтте. Утырышны район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов алып барды. Сүз иминлекне тәэмин итү турында барды. Террорчылык чагылышларына юл куймау өчен тиешле әзерлек күрү һәркемнең бурычы. Укыту тренировка кысаларында үткәрелгән чара эвакуацияләү белән башланды. Район мәдәният йортын камап алудан азат итүгә махсус хезмәтләр оперативлык күрсәтте. Шушындай оперативная обстановка булган очракта кемнәр нинди службалар мөселманнарга тиеш һәм алар кайда, нинди вакытта нинди составта килергә тиеш, без инде буларны бөтен өстендә белеп торырга тиеш һәм аларга шушындай өйрәтү эшләре үткәреп торабыз. Шуңа да бүген дә инде җыелуыбыз менә шушындай билгеле бер оперативная обстановка бирелде һәм безнең службалар үз вакытында килеп җиттеләр. Бүгенге вазгыятьтә аеруча террорга каршы чараларны күрүне игътибарлы булырга кирәк. Бу инде беренче чиратта хөкүмәт, муниципаль структуралар һәм дә халыкка да. Чөнки дәки сак булырга тиешбез, уяу булырга тиешбез, һәм дә иминлек өчен бөтен чараны да күрергә тиешбез. Янгын сөндерүчеләр эчке эшләр бүлеге ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре бурычларын үтәүгә әзер булуын раслады. Мондый төр уку, өйрәнү дәресләре район мәдәният йортында коллективта һәрдаим үткәрелеп тора. Мондый хәлләргә насыйп булырга язмасын. Һәрберебезгә дә иминлек, уяулык. Утырышның икенче өлеше район хакимиятенең актлар залында дәвам итте. Комиссия утырышында җаваплы хезмәт җитәкчеләре иминлекне саклау юнәлешендә махсус күнекмәләр белән үзләренең эшчәнлекләрен исбатлады. Соңыннан комиссия әгъзалары махсус службалар эшчәнлеген анализлады. Җитешсезлекләр күрсәтелеп, төзәтергә кушылды. Террорчылык актлары янаганда аерым службаларның эш хәрәкәтләре тәртибе аңлатылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кыяшлык ял паркында укытучылар көне узды. Биредә 500-дән артык мөгаллим, ветеран укытучылар, тәрбиячеләр, техник хезмәткәрләр җыелды. Җырбиюләр белән үрелеп барган очрашу бәйрәмнән Гөлназ Җәлилова репортажы. Районыбызның барлык буын укытучылары бер мәйданга җыелып күрешкән, бик сирәк була торган вакыйгага тиң булды бу көн. Тантана ветеран укытучылар парады белән башланып китте. Гомерен мәгарифкә багышлаган һәр ветеран исемләп телгә алынды. Менә шушы матур, табигатьнең гаҗәеп матур мәле, әбиләр чуагы, ул төсләрнең байлыгы, җителеге, күзләрне камаштыра. Менә шушы матур бәйрәм көнендә сезне монда күрүгә чын күңелдән ихластан шатмын. Мөслим районының иң өлкән мөгаллиме, 32 ел Мәтрәй мәктәбендә директор булып эшләп, лаеклы ялга чыккан. Бүген инде 92 яшын тутыручы Мирзанур Галимовка бәйрәм истәлеге итеп түбәтәй тапшырылды. Мондый очрашу әле районыбызда булганы юк иде. Бүтән тәрбия эшендә эшләүчеләр бергә җыелып фикеребезне уртаклаштык.
Рәхмәт аларга, оештыручыларга. Традиция буенча сәхнәдә 30-35-40 ел педагогик стажга ия булган мөгаллимнәр хөрмәтләнде. Быелгы бәйрәмдә Татарстан мәктәпләренең атказанган укытучылары да сәхнәгә чакырылды. Марек һәм Фирая Юсуповлар истәлекләре белән бүлеште, хатирәләрне яңартты. Яшь укытучылар, әйтәсе сүзем шул, баланы шәхес итеп карагыз. Сезгә кемдер үзенең газиз булган баласын тапшыра икән, ул билим ягыннан артта каламы, алга китәме? Һәр уңыш артында зур хезмәт тора. Мөгаллимнәребезнең алга карап эш итә белүе дә аларның хезмәтен нәтиҗәле итә. Бәйрәмдә бер төркем укытучы тәрбиячегә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактаулы остаз күкрәк билгесе, тармак бүләкләре, район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Узган уку елында һөнәри бәйгеләрдә җиңү яулаган һәм лауреат исеменә лаек булган укытучылар да бүләкләнде. Иң беренче чиратта мин коллегаларыма, остазларыбызны укытучылар көне белән, үзебезнең профессиональ бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Һәм һәр вакыт укытучы профессиясына тугры калуларын теләп калам. Һәм уңышлар юлдаш булсын һәммәсенә дә. Укытучы һөнәре бик мактаулы һөнәр. Мин үзем дә 34 ел буе балалар укытып пенсиягә киттем. Укытучыларга сабырлык, әтиәниләре белән укытучылар белән бергә матур итеп эшләүләрен, аларга һәр вакытта эшләрендә уңышлар телим. Тату сыйныф серләре республика бәйгесе җиңүчеләре Мөслим гимназиясының 7нче сыйныф укучылары чыгышыннан соң укытучылар гимны яңгырады. Гүзәл Галиева, махсус чакырылу кунаклар, Рөстәм Закиров һәм аның гаиләсе мөгаллимнәргә моңлы көйләр, дәртле җырлар бүләк итте. Буыннар очрашуы ямьле ык буенда кайнар шәйле табын артында дәвам итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Теманы дәвам итеп, Миләшкәй балалар бакчасында күңел түрендәге хатирәләр исемле очрашу үтте. Район балалар бакчалары тәрбиячеләре лаеклы ялдагы хезмәттәшләре белән очрашты. Тәрбиячеләр истәлекләрен яңартты, дәресләрдә катнашты. Бүген лаеклы ялдагы мәгариф хезмәткәрләре өчен чын мәгънәсендә зур бәйрәмгә үрелде. Чораның Миләшкәй балалар бакчасында оештырылуы очраклы түгел. Бакча билингваль бакча конкурсында җиңү яулау белән дә үрнәк. Мин дә Миләшкәй балалар бакчасында 96 елдан берле эшлим. Башта тәрбияче булып эшләдем. Мин аннан 2003 елдан шушы коллективның заведующий булып эшли башладым. Безнең коллектив бик дус, бик тату, без шундый рәхәт итеп эшләдек. Менә күңелләрем белән сөеп торам, яларның ниндидер нәрсәләре чыга икән телевизордан дә, газетадан ялар шул хәтле сөйләп. Элек-электән килгән бит инде ул менә остазларның яшь буынга үзләренең киңәшләрен бирү, уртаклашу үз тәҗрибәләре белән. Менә шуны исәптә тотып, шушы өлкән буынны без кунакка чакырдык. Чорага башка район шәһәрләрдән дә якташларыбыз кайткан иде, ул яшьтә булсалар да, күңелләре белән алар һаман 18дә. Үзләре җитәкчелек иткән яшьлек елларын күз яшьләре белән сагынып искә алдылар. Иске Карамал авылы балалар бакчасы мөдире булып эшләгән 87 яшьлек Халидә Шаһиева үзе эшләгән чордагы истәлекләр белән уртаклашты. Элек үзем эшләгән балалар бакчасына кирип карыйм да, шәһәр тибында бакчаны зурайтканнар, матур, киң, якты. Без эшләгән дәвр белән чагыштырганда, эшләгән заведующийларга да, тәрбиячеләргә дә бик әйбәт. Хатирәләр, җыр-биюләр белән үрелеп барган чара барышында кунаклар күргәзмә белән дә танышты. Анда төрле кул эшләре, фото-альбомнар урын алган иде. Бәйрәмдә мастер-класслар да булды. Мастер-классларда балалар урынына лаеклы ялдагы бакча мөдирләре катнашты. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Умартачылык продуктларының файдасы турында еш ишетәбез. Балавыз, корт ипие, прополиста, бал кебек дәвалау үзлекләренә ия. Моннан тыш бал кортларының тавышы гөжләве дә сәламәтлеккә уңай тәэсир итә икән. Шуны истә тотып, Умарта янына махсус өйләр, апидомиклар төзүчеләр бар. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Апидомикның файдасы халык медицинасында да билгеләп үтелә. Бигрәк тә тын юллы авырулы кешеләр өчен. Апидомикка кергәнсең икән, шуны онытма. Бал кортлары кычкырып сөйләшкәнне яратмый. Шулай ук бал кортлары телефон тавышын һәм парфюмны бөтенләй дә өнәми икән. Мирзагаян абый белән Рүзидә Пашариповларның апидомига турында Иске Карамал авыл халкы күптән хәбәрдар. Умартачы һөнәренә ия Мирзагаян абый мондый йортны ясарга 5 ел элек хыяллана башлаган. Менә бер 5-6 ел элегендә интернетта күреп калдым да инде. Менә материал турында уйлап башладым инде. Менә иске ишекләр килеп чыкты. Кемдер исеме әйтеп ташлаган.
Dokuyarsın karaklar ditskey. Yılıtkası bir yıl tutundum. Бұл құртлар ясыған тибрені стрессні жеңілейті һәм өзіңні яхшы хис итү мөмкинлеге бирә. Бу кечкенә йорт умарта кортлары өстендә җиһазландырылган. Махсус ятакның астында май аеннан башлап август ахырына кадәр кортларның тәмле безелдәвен ишетеп тынычлап ятарга була. Мирзагаян буны ясаганда миндә төшеп карап торадыр инде. Өзенең файдам тимәсә дә, но ясалып беткәчтен кич белән постоянно төштегендә эшләр беткәчтен 1-2 сәгать почти күн сайын төштегенде тын юлларына минаның файдасын күрдем. Кечкенә йорт прополис, бол, пергаисләр белән уратып алынган кебек. Сентябрь айы булуга карамастан, өйре белән үк булмаса да, бол кортларының матур итеп гөжләве ишетелә. Аның тавышы шады, минем үземә гол дип атала инде ул. Ул шул хәтле рәхәт инде, менә күңелгә. Әйме настроениялар күтәрелеп китә һәм тынычлык бирә. Менә шушы гола. Ол инде киштен иш янак, ните, уже олар битен кытлачакларга яталар инде, гөж килеп кенә яталар. Шәриповлар 10 еллап инде умарта тоталар. Бүген аларның шәхси хуҗалыкларындагы иркен биләмәләрендә 3 дистәгә якын умарта исәпләнә. Шәриповларның ихатасында хуҗаның уңган кулы белән булдырылган ял итү урыннары, чәчәклекләр, ясалма шарлавык, балалар мәйданчыклары, җил тегермәне дә бар. Ир белән хатын хәрешне үзара киңәшләшеп бергәләп башкара. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районда муниципаль хезмәткәрләр арасында волейбол ярышлары үтте. Бәйге республика спартакиадасы кысаларында узды. Ярышларда Менделеевский, Алики, Алпас, Шүпрәле, Кайбыш, Баулы, Ширмешән, Теләше, Спас, Мөслим, Камытамага, Этне районнарынан 12 команда катнашты. 2 көн дәвамында барган ярышта беренче урынны Этне районы командасы алды. Мөслим икенче, Шүпрәле командасы 3нче урынга чыкты. Ярышта районның волейбол командасы әгъзаларына ГТОның алтын билгеләре дә тапшырылды. Бүгінгі шулар, мен Рима Авзалова сезне белән сау булашам. Алда сезне сабак булсын тапшыру көтә. Бездән айрылмагыз.